Сәлем, дуслар, мин Фәрит. Мин футбол академиясында. Мында булачак чемпионнарны үстерәләр. Футбол. Инглиз телендә аяк һәм туп дигәнне аңлата бугай. Димәк, футбол уйнау өчен тиз чаба торган аяклар һәм яхшы кабартылган бер туп кына кирәк булып чыга түгелме? Сәлам, егетләр. Сәлам. Сез монда нишлисез? Футбол уйныйбыз. Футбол нәрсәгә кирәк ул? Уйнарга. Сез ничек гол кертәсез? Аяк белән. Ул ничек? Сез аның өчен ничисез? Аякны куябыз, артыңа итәбез. Тибәсез? Миңа сезнең белән ярыймы соң? Ярый, ләкин сиңа футболка кирәк. Ого, 7-нче номер. Бу бит Роналдоның номеры. Алмаз абый, чемпион булу өчен нишләргә кирәк? Чемпион булу өчен бөтен тренировкаларны калдырмыйча аларга җөрергә кирәк һәм бөтен күнегүләрне яхшылап үтәргә кирәк. Минем тагын бер соравым бар иде. Академиядә футболдан башка тагын нишлиләр? 12 яшьтән алып балалар интернатта торалар һәм бөтен мәктәп дәресләрен һәм тренировкаларны академиядә үткәрәләр. Алмаз абый, бик зур рәхмәт. Мин сезгә тагын килермен. Әлбәттә кил, Фәрит, без сине дә һәм бөтен малайларны да көтеп калырбыз. Казанның Рубин футбол академиясына 5 яшьтән үк йөреп була икән. 9 яшьтән футболчылар тәҗрибәле тренерлар җитәкчелегендә шөгыльләнәләр. Менә 12 яшьтән алар футбол академиясендә яши үк башлыйлар. Моның өчен анда махсус интернат каралган. Синең дә Рубинда уйныйсың киләме? Алайса, футбол академиясына рәхим ит.